Мин, беренчедән, сезгә үземнең зур рәхмәтемә әйтәсе килә. Әлбәттә, менә нинди генә яңа ниләр килеп чыкмаса, без сезнең белән җыелабыз, чакырабыз, сез киләсез, киңәшәбез һәм ниндидер алга таба ничек барабыз дип сөйләшәбез. Менә күп кенә тормышта үзгәрешләр бара. Әлбәттә, безнең өчен Халык саны алу, татарларның хисабы күпме булыр, ул мәсьәләләр безне барыбызны да борчый. Менә без монда республик күләмендә бу эшне оештырырга безнең кешеләребез бар, ресурс бар. Ә безнең өчтән бере генә Татарстанда яши бит татарның. Әгәр дә сез булмасагыз, сезнең ярдәмегез булмаса, әгәр дә сезнең белән эшләмәсәк, бу эшне алып барып булмый. Шуңа күрә моңа хәтле сезгә таянып эшләдек. Мон бүген сезгә таянабыз, киләчәктә дә сезгә таянып эшләрбез. Сезгә, сезнең хезмәтегез өчен, татарлыгыз өчен Сезгә зур рәхмәт, сезгә исәнлек саулык. Әлбәттә, безнең менә конгресс бар, ул шундый формалар таба, эшли. Барыбер дә без үзебез генә бер нәрсә эшли алмыйбыз. Менә урыннарда сезнең кебек кешеләр зур-зур эшләрне алып баралар. Әлбәттә, безне борчый тел, Менә мәктәпләрдә укыту, менә бу юридик яктан шулай системалы рәвештә эшне алып бару, ул мәсьәләләр бик кирәк. Урыннарда булганда без күп кенә регионнарга чыгабыз, чит илләргә чыгабыз, без гел үзебезнең милләттәшләребез белән очрашып, киңәшеп, көчтән килгәндә ярдәм итеп, шундый эшне алып барабыз һәм алып барачакбыз. Шуңа күрә бүген, бүген шундый көн, менә ничектер һәммәгезгә дә рәхмәт әйтергә кирәк. Менә бүләкләребез бар, барысына да бүген әйтеп булмый. Менә бүген шундый бүләкләрне бирү, рөхсәт итсәгез, бүләкләрне тапшырабыз хәзер. Дуслык ордены белән бүләкләнделәр. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Башкортстанның Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи-мәдәни үзәге җирле иҗтимагый оешмасы әгъзасы Вәлиәхмәтов Фән Гавис улы, тарих фәннәре докторы, Бөтендөнья татар конгрессы Халыкара берлегенең Милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Туган җир журналы баш мөхәррире Исхаков Дамир Мәүләви улы, Казахстанның Татар һәм башкорт конгрессы республика иҗтимагый берләшмәсе идарәсе рәисе урынбасары, педагогика фәннәре докторы, профессор Хәйруллин Гриф Тимерзаһит улы, Татарстан Республикасының Фидакарь хезмәт өчен медале белән Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционер җәмгыяте ТНВ Планета телеканалының татарлар редакциясе баш мөхәррире Садретдинова Ләйсәнә Илгиз кызы бүләкләнде. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән Башкортстан Республикасының Пакер фәнни җитештерү фирмасы директоры Нагуманов Марат Мирсәт улы бүләкләнде. Музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының халык артисты дигән мактаулы исем Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты Вәлиев Илһам Фәһим улына бирелде. Музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем Уфа балалар филармониясенең Хыял үрнәк вокал студиясе җитәкчесе Шәймәрданов Наил Әхмәт улына бирелде. Мәгариф өлкәсендәге казанышлары, туган телне саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасының атказанган укытучысы дигән мактаулы исем бирелде. Ульяновск шәһәренең Деев исемендәге 44 нче номерлы гимназиясенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Габтдинова Әлфия Сәмигулла кызына. Самара шәһәр округының аерым фәннәр тирәнтен өйрәнелә торган Яктылык мәктәбе директоры Газизов Радик Рәфгать улына. Төмән өлкәсе Якин исемендәге Шыкча урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Муллачанова Гүзәлия Хәлил кызына, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Бөтендөнья татар конгрессы республика иҗтимагый фонды баш референты Нигъмәтҗанова Гөлназ Илдар кызына бирелде. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә, татар халкының рухи-әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклауга һәм үстерүгә, милләтләр арасында дуслыкны һәм хезмәттәшлекне ныгытуга өлеш кертү өчен Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте Бөтендөнья татар конгрессы Халыкара берлегенең Милли шура әгъзасы, Ерак Көнчыгыш татар конгрессы автоном коммерцияле булмаган оешмасы директоры Абдуллин Рөстәм Шәкүр улына бирелде.